Мәктәптән кайтуга ул тренировкага ашыга. Күнегүләр көн сайын. 13 яшьлек Анна Соловьева синхрон йөзү белән 8 ел шөгыльләнә. Беренче разряды бар. Әлеге гадәттән тыш хәлгә дә йөзгәндә юлыга. Я была на вот этой дорожке второй. Мин менә бу юлда махсус күнегүләр үти идем. Бу якка йөзгәндә үк төптә бер гәүдә күрдем. Кире борылуга аның чыннан да хәрәкәтсез ятуын аңлап, тренерым айттым һәм шумып малайны өскә күтәрдем. Карап торганда бассейн сой кебек күренә. Тик йөзә белми торган малай кергән урында бассейнның тирәнлеге 2 метр була. Кечкенә генә гәүдәле Ани үзеннән чак кына кайтыш малайны су төбеннән алып чыга. Вот здесь все это происходило. Вот тут достали, дети побежали за ковриками. Синхронлы йөзү буенча Россиянең атказанган тренеры Нина Кожедуб та әлеге вакыйга шаһиты. Делали все, что положено в таких ситуациях. Пока скорая... Без барыбыз бергә ярдәмгә ташландык. Ашыгыч ярдәм табиблары килгәнче барысын да эшләдек. Су төбендә берничә минут яткан малайның хәле шактый аяныч була. Подбежала, начала сразу реанимационные действия. Су төбеннән чыгаруга мин ясалма сулыш алдыруга керештем. Анда һәр секунд кадерле иде. Суга баткан малай бассейнга башка төркем белән килә һәм йөзә белми. Атказанган тренер бүтән балаларны яшьтән йөзәргә өйрәтергә кирәк ди. Моның өчен махсус программа да бар, ә үз укучысы белән горурлана. Вон какая маленькая девочка, почти такого же роста. Йөзә белгән кеше әнә нинди батырлыкларга сәләтле. Менә бит кечкенә генә кыз малайга икенче тормыш бүләк итте. Малайның әти-әнисе Анига шиксез рәхмәтле, әмма бу вакыйга турында сөйләргә теләмиләр. Суда батучыны коткарган кызга шәһәр мэры бүләге тапшырылды. Шундый бала тәрбияләүләре өчен Оксана, Игорь Соловьевларга зур рәхмәт белдерелә. Яршалладан Илшат Әюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.